Biz qobат yo'lga qo'zg'aldik. Yilning qaysi faslina, tabiatning nindi havo turishi bo'lishiga qaramasdan qobatlana bu holat. Chunki bizni yozmishina bo'ysunib, bulg'anina quvonib, har tug'an tongga suyunib, yoratib g'umr etuvchi xalqim kuta. Biz Qirg'izistonda, yo'limiz Jalalabad qolasina. G'umr bo'lmaganni qor yog'adi eshitilar bizni Osh shahri aeroportida qarshi oluvchilarimiz. Biz qish kuni qorga yalangan. Yo'limiz Uzak Aziyaning eng burungi shaharlarining birisi, 2000 yillik tarixi bo'lgan Uzgun Oshovza. Haligi manara 12-asr boshida solingan arxitektura haykali. Uzgun shahri haqida uzoq so'zlarga bo'la. Biz Jalalabad qolasida g'umr etuvchi millatdoshlarimiz yonina oshig'amiz. Qirg'iziston bizni qorli yomg'iri, tumani bilan qarshi oldi. Hozir biz haligi respublikaning 3-qalasi bo'lgan Jalalabadga kiruv yo'lida. Сөзні қойсы тоқталышыбыздан башларғасың. Ғымырын аққан суларға теңнеп хайыр дұғасын жеткіріп отырған қортларыбыз, әлі әр тірі жанны қышып сихатлік беруші жер қойынынан шыққан су, әлі ғымыры бойы өздерінен көпке үлкен суретлеріні сақлаушы ол қызларыбызданмы? Олар барсы да біздің қадірлі, зор бәхітке лайық халқыбыз. Qoylarga gına barıp çıksaq da biz Tatar гаиләләре белән танышабыз. Һәм аларның һәр берсенең үз тарихы, үз сире. Менә бүгенге гаиләнең сире һәм тарихы әлеге фотосурәтләрдәдер. Кемнәр монда сурәтләнгән? Шуларны сөйләп идегез. Бу минем әби, бабай мархумлар. Менә бу. Мөхәммәд Вали Самигуллин и Зайнаб Бадреддин кызы Самигуллина. Менә бу минем әби мархумның туганлары инде була. Менә бу сүрәттә әби мархум, бабай мархум, әби мархумның инесе. Ул Жалалабад областьта начальник НКВД булып эшләгән. Бик дәрәҗәле кеше. Буның да аты Вали, минем әби мархума сводный брат була. Бу да НКВД эшләгән икән. Минем бабай мархум бу Наманганда бу бик бай Кадыр Хуҗа дигән кеше. Менә бу минем шул бабай мархум, әби мархум, әни мархум. Менә бу сурәткә 100 елга якын. Бу менә алар Куротта. Менә нәселегез турында, ничә буыныгызны беләсез? Һәм менә шунда ярдәм итәме бу фотолар? Мин 5 буынымны бик әйбәт беләм, Аллага шөкер. И мин шундый горурланам, что миндә шундый зур тарих. Без шундый саклап бу урышларны да үтте бу, күрде бу фотосурәтләр. Нәрсәне генә күрмәделәр бу фотосурәтләр. И барыбер без аларны шундый дәрәҗә белән саклыйбыз. Менә сезнең ата-бабаларыгыз, әбиләрегез кайсы яклардан килде? Минем әби мархум килде Мамадыштан. Мамадыштан раскулачили и бер арба белән килеп, и барыбер монда әйбәт эшләп, иптәше дә әйбәт эшләп, бик Кыргызстанга күп файда китердиләр. Бабайым мархум булган купец 3 гильдии. Мөхәммәд Вали Самигуллин. Бу әле бер гаилә тарихының башыгына. Кыргызстанда гомер итүче милләттәшләребезнең күбесе авыр замана корбаннары. Тик язмыш аларны ничек кенә сынаса да бирешмәгәннәр. Кайларга гына илтсә дә шунда төпләнеп, яраклашып, үрнәк алырдай итеп гомер иткәннәр. Кыргызстанда татарларның изе бигрәк тә күп и бигрәк тә зур. Беренче шелковый путь белән иң бай татарлар үтеп киткәннәр Китайга. Безне Кыргызстанны күреп калганлар. И ачканнар беренче мәктәпне Кыргызстанда ачкан купец Абдуллин дигән. Беренче кожевенный завод, икенче кожевенный заводларны ачканнар безнең татарлар. Аларның кызлары, иптәшләре образованный булган. И шулар халыкны өйрәткәннәр беренче укытучы булып. Потому что урысча да белгәннәр. И татар белән кыргызларның теле охшаш.
Илмира Вәли кызы үзе дә бу төбәктә бик танылган кеше. Ире белән икесе дә эшкуарлар. Татар халкы өчен җан атып хезмәт итәләр. Булдыра алганча төрле чаралар, сабан туй уздыралар. Кыргызстанда шул туган тел минем абыем ачты. Самигуллин Ильдар Валиевич, ул доктор экономических наук, профессор. Беренче воскресный мактаб ачты татар теле. И разные мероприятияларны үткәрде. Шул минем абыем уже мына 72 яшта булса да, 4 институтта, университетта эшли. Аның кызы Альфия Илдаровна Самигуллина деген бездә Кыргызстанда депутат парламента. Беренче татар кыз бездә депутат парламента. Ул бездә доктор медицинских наук. Минем әнием укытучы булган. Аның сеңлеләре дә укытучы булганлар. Двоюродный сеңлем була. Ул хәзер Москвада яши. Ул да бик зур эштә эшли. Аның иптәше доктор медицинских наук профессор Фарид дигән Байбурин. Ул Зарема Байбурина. Кыш уясында ни күрсә, шуны кыла ди халык мәкалә. Затлы, укымышлы гаилә балалары дөнья буйлап сибелгән. Илмира ханым ире Мөхәммәтҗан белән 2 ул тәрбияләп үстергәннәр. Икесе дә үз юлларын тапкан. Әти-әнисенең горурлыгы. Если ты не будешь соблюдать свои обычаи, свои то ты их забудешь и потеряешь корни. Татарлар бик ниде, бик. Татар дисәгез инде Кыргызстанда шу, особенно Жалабата бездә инде точно шулай. Кыргызстанның Җәлалабад өлкәсендә 2000-гә якын татар гомер итә. Идел татар-башкорт оешмасы 2004 елны эшли башлаган. Илмира Вәли кызы аны 2006 елдан җитәкли. Миндә Майлисуйда бар представительство, Кочкаратада бар, Сузакта и Кокджангакта представительство бар. Анда бары җирдә дә татарлар әле дә бар. Әле дә бар яшиләр. Сабантуй һәр елы үткәрәм. Сабантуйга киләләр. Рәхмәт Татарстанга народный артистларны җибәреп торалар. Безгә Җәлалабад шәһәреннән бары 100 чакрым ераклыкта урнашкан Майлысуу каласы кызыклы тоелды. Озак уйлап тормадык, юлга кузгалдык. Кыш көне монда шулай йылаграк һава торышы инде диләр. Тик безнең өчен халкыбыз белән очрашып сөйләшү мөһим. Майлысууда безне бик җылы каршы алдылар. Иң беренче 65 еллык тарихы булган мәктәпкә бардык. Аның директоры татар кызы. Гомумән, әлеге калада татар изе җитәрлек икән, билгеле иң беренче шул факта. Город строили, собственно, татары, немцы, русские. Вот кыргызы здесь появились уже где-то в 60-70-е годы. Сюда, в общем-то, были сосланы люди разных национальностей еще в сталинские времена. Это была трудармия. Вот, так как тут были урановые залежи, здесь была разработка урановых этих залежей, был закрытый город. Әйе, татар халкы гомер-гомергә авыр хезмәттән курыкмаган, яңа төзелешләр, ачышлардан читтә калмаган. Инде мәктәп эшчәнлегенә күчик. Одна из лучших школ города и области, можно сказать. Вот в 2010 году мы были признаны лучшей школой области. Вот, и одной из лучших в республике. Башкача булдыра алмый да инде татар халкы. Ул һәр вакыт зур дәрәҗәләргә ирешеп хезмәт итә. Майлысу шәһәрендә безнең милләттәшләребез бихисап. Инде белгәнебезчә, алар 40-нчы елдан бирле монда яшиләр гомер итәләр. Бүгенге көндә менә шушы шәһәрнең почетлы гражданнары исеменә безнең 3 хатын кызыбыз кергән. Шуларның берсе безнең яныбызда утыра. Мне, конечно, приятно, что китапта мин китсәм дөньядан, зато Кыргызстанда исемем кала, эшләгән эшләремнең фотографиялары кала. Рәйсә Шахид кызы Хаҗиханова укытучылар династиясыннан, әнисе республиканың мактаулы укытучы дәрәҗәсенә ирешкән. Бүгенге көндә сеңлесе дә мәктәптә хезмәт итә. Мин пединститутны бетереп, химия, биология сабагының укытучысы. Ну, бер 2 генә ел эшләдем укытучы булып. Завуч булдым, анан директор, анан зал городной булып киттем, анан бер вакытны секретарьга партия дип сайладылар. Әйе, яшьлекләре, күркәм гомер мизгелләре узган аларның Кыргызстанда. Ну, конечно, хочется пожелать всем живущим, где бы то ни было татарам, единства, сплоченности, естественно, мира, счастья, добра всем, здоровья крепкого. Ну и, конечно, помнить и чтить традиции народные. Мы встречаемся периодически, частенько встречаемся, общаемся, поем песни,
ездим на Сабантуи. Вот у меня отец, он является муллой. Димәк, милләттәшләребез белән очрашу аның йортында дәвам итәчәк. Бик күп юллар узабыз. Бер караганда сәяхәтләребез милләттәшләребезнең тарихи ватаннары белән тоташтыручы кечкенә күпередер. Шул ук вакытта күңел җылысы, өметләр өстәүчеләрдәбез. Ник дисәк, күп вакыт бездән соң чит җирләрдә гомер итүче милләттәшләребез дәртләнеп изге гамәлләр кыла, хәбәрләшеп, битарафлыктан арынып яши башлый. Бу хакта озак сөйләргә була. Без Кыргызстанның Майлысу шәһәрендә бер йортка җыелып утыручы халкыбыз белән аралашабыз. Һәр кемнең үз гаилә тарихы, һәрберсе милләт тарихы белән бәйле. Без тулдык Уфада. 42 елда әтием үлгәч, похоронка килде, и без киттек аннан. Анда кыен иде. Әниемнең 4 баласы иде. Килдек Байтукка. Аннан 45-46 елда Майлысуга килдек. Монда бер нәрсә юк иде, юлда юк иде, бер нәрсә юк иде. Без килгәч, менә бер айдан киген военнопленныйларны китерделәр. Аннан кин ВЗУшник, ремесленниклар шахта аша башладылар. Аннан кин солдатларны, аннан кин шлагбаум куйдылар. Московское обеспечение, почтовый ящик 200, Джалабад 13 иде. Азак инде почтовый ящик 200 булды. 1901 елдан бу җирләрдә нефть чыгара башлаганнар. Әлеге елгага Майлысу атамасын биргәннәр. Инде озакламый шәһәр дә шулай атала. Димәк, Майлысу нефть ятмаларыннан алынган. Ул башкаладан 550 чакрым ераклыкта, өлкә шәһәре Җәлалабадтан 100. Без инде җаным, безнең әниләре безне 27-нче елны раскулачит еткәннәр, бай дип. Без Оренбургскалар. Алар килеп төшкәннәр Анижанский областька. Без шунда туылып, үсеп, әтибез сугышка китеп кайтмады. Без весе пропал дип кыйга. Ана әнибез инде безне 3 баланы үстергән. Әйе, төрле язмышлы кешеләр, аларның бер милләттән булулары берләштерә. Кайчандыр монда татарлар күп булган. Авылдан 10 яшьтән Ушка әниемәтием белән Ушка килделәр. Аннан 71 елны мен армияга киттем. 73 елда сослуживец белән кайттык, монда калдым. Гомерләре шахталарда эшләп узган милләттәшләребезнең күзләреннән яшь ага. Авыр хезмәттән дә, аннан сагыш катыш хисләр барысы да бергә. Тудым Мордовский авсырда, авылда, авыл татар авылы. Безнең авыл әйтелә нейтрал, ул французский сүздән чыккан. Бездә мәчет бек зор мәчет, мәчеттә һәр вакыт намазлар укыйлар иде. Шунда ни әтиләрем, әниләрем, әби бабаларым анда туган, менде аннан 1957 елны ул хәрби хезмәткә алына. Башта Үзбәкстан, аннары Кыргызстанга җибәрелә. 3 елдан соң авылына кайтып өйләнә һәм кире шушы Майлысу каласына килеп шахтада эшли башлый. Шамил Мөхәммәтҗан улының 47 ел стажы бар. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бүген ул мулла туганнарга исем куша, бакый дөньяга китүчеләрне озата. Ашлар уздыру, очрашып вәгазьләр уку барысы да аның катнашында. Билгеле, бүген каршыбызда утыручы апаларыбыз белән бергә. Татарлар белән һәр булса эшләре булса, постоянно миңа шалтыратып сөйләшәбез. Шундый ни дружный гына яшибез. Ә менә хәбәрдармысыз? Татарстан турында белеп торасызмы? Бек зор рәхмәт Татарстанда. Мен бек күңелем белән яшиләр халык матур. Бек горурланам Татарстан белән, Казан белән, сезнең передачалар белән. Рәхмәт. Дөрес, алар сагына да. Нишлисең бит, язмыштан узмыш юк. Үзләре әйтмешли гомернең күбесе шушы җирдә үткән. Ә туган як йөрәктә. Майлысу шәһәреннән ерак түгел дөньядагы иң зур радиоактив матдә калдыклары күмелгән икән. 2006 елда Майлысу дөньядагы иң пычрак 10 шәһәр исемлегенә кертелгән. Ничек кенә булмасын, милләттәшләребез үзләре гомер иткән каланы яраталар. Бәләкәй шәһәр барысында беләсең бер төрле тәртип, нимә кыргызлар арасында тоже нимә күңелле генә бер-беребезне яхшы күрәбез.
Альхамдулиллахи раббил аламин рахманир рахим. Малик яумиддин ияка нa'буду ва ияка настa'ин. Ихдина сираtal мустaqим сираtal лазина ан'амта алейхим. Гайрил магдуби алейхим валладдалин. Амин. Аллам тағалам, шу келгеніңіз үшін рахмет. Біздің мына шулай қадірлеген үшін сізге саулық, сәлемет, иігізге тынышлық, яныңызға саулық, сәлемет болсын. Менә шушы халкыбызның хәер дугалары йөртә инде безне. Рәхмәт сезгә, ерак, әмма һәр вакыт күңелдәге кадерле милләттәшләребез. Кабат Җәлалабад каласына кайтыйк. Табигать әзрәк тынычлана төште. Җил дә, кар да көннең кичкә авышу мәлендә тынлыкка юл куйды. Уйламаганнан хәл белергә дип кенә кинәт килеп кердек без Гөлбану апа янына. Баксаң, аның туган көне икән, 97 яшь. Өстәлдә үзе пешергән бәлеш тора, 97 дип язып та куйган Гөлбану апа. Кунаклары килгәнче без аның тормыш юлларын барлап алырга булдык. Уралдан булам мен Уралда Ильинка дигән Уралның янында гына туып үскәнмен. Ата-анам ярлы крестьянин булган, жер сөргән, мал баккан. Атам үлеп киткән мен кичкенә булганда. Әнием мен 6,5 яшь булганда үлеп китте. Абыем кулында җитем үстем. Җиңгә кулында үстем. Аларның балаларын бактым. Әйе, Оренбург өлкәсе Куандык районы Ильинка авылында 5 балалы гаиләдә туган ул. Безнең авыл кичкенә иде, ярымы урыс авылы, ярымы татар авылы. Белемем мындай булды. Мен бик кичкенәмдән нигә укырга ярата идем. Җиңги кулында бирдем, мәктәпкә күп вакыт җибәрми торган иде, шулай да бара идем кашып-кашып. Безнең авылда татарча 6 класс битте. 7 класска үтәргә безгән урыс классына күчерәләр. Әйтәм, татар классын, 7 татар классын бетеришем кирәк. Шурай дигән башкорт авылында интернат бар икән. Шул интернатта 7 класс ачыла икән. Мен моны алып йөгердем мәктәп директорына. Сельсовет үзе юк икән, секретары, ой, безнең кассада да акча юк иде дип, шул вакытта инде ул 5 сум канча булгандыр белмим, 5 сум акча тоттырды миңа. Җиңгинең 2 улын багам, бәләкәй генәләр. Ул балаларны күтәреп китәм башка урамнарга да, хатыннарның шәлләрен бәйләп ярдәм итәм. Әлеге балалар уйнап йөри. Алар миңа акча бирәләр канчадыр. Акча җыеп куя, тик аны абыйсының хатыны җибәрми, бала карарга кирәк. Шул вакытта ул авылның ак әбие, Хөсни әби янына киңәш сорарга бара. Кайгырма. Берсе көнгә базар, бездә зур базарга шул районга баралар иде. Бер арба карбыз алып барабыз диде улым белән. Менә шул арбага яшереп алып китәчәген әйтә ул аңа. Кыз дәртләнеп кайтып китә. Иртән сыерны көтүгә куа, абый җиңгиләре күргәнче Хөсни әбиләргә йөгерә. Башымда бер ертык кына яулык, üstümdə bir генә күлмәк, аягымда ертык тапычкы, башка бер нәрсәм юк. Әлеге әзгенә акча канчадыр инде. Ал утыртып алып китте мине. Базарга баргач шул әз генә акчасына яулык, күлмәк, шүәк алып бирә Хөсни әби. Базарда теге татар мәктәпле авыл кешеләрен табып, утыртып та җибәрә. Үз ана телендә белем алырга омтылган кыз бала аның күңеленә хуш килә күрәсең. 7 классында бетердем, анда интернатта киттем Оренбурга, педучилищега. Ул вакытта рабфак дип атала иде. Рабфакта 3 ел укып, бетереп, Казанга киттем институтка. Ул вакытларны уже яза идем мин. Казанда институтка кирдем, бик әйбәт. Литературный факультетка, татьязыкка. 2 курска җиткәннән кийин комсомольский путевка бирделәр безгә. 40-нчы ел иде. 1 ел барып укытасыз, шайтып бер кыз белән ул да җитмәде, без путевканы алдык та комсомольский киттек шу якка. Безне менә шу Кыргызстанга жөнәттеләр. Ките алмадык, 1 елдан кийин сугыш башланып китте. Военкоматка бардык әлеге кыз белән. Biz менә лучше безне санитар кылып сугышка җибәрегез дип.
военкомат айттым, я тоже хочу, дейді, но меня тоже не пускают, дейді, орыс кіші екен. Мы здесь нужны. Шу айтып қалып кеттік. Өмір бойы 40 жыл шул караван районларының селоларында орыс тілі оқытушы болып эшләдем. Қырғызстанда кеуге шыға, ире 17 күннен Бүйік Ватан сугышына ките. Исән қайта, 4 бала табалар, тик аның берсе генә гомерле була. Бүген Гөлбану апа оныгы белән яши. Аның яраткан шөгыле язу. Авал гел көндәлек яза идем. Дневник. Кейинрәк инде менә өзім әйінді бір китапча деген нәрсе яздым енді. Рус тілінде и татар тілінде. Қырғыз халқына мен бек довольнымын. Рахмет Қырғыз еліне. Мені жаман қылғаны жоқ. Бұл мехрибан адамдар. Екінші жақтан шет елге кеткеніме әбден өкінем. Туған елімні еш ұмыталмайм. Туған ауылым деген шиғырым бар. Урал бойың ямлы, суларың да тәмлі. Урман туғайларың, киелі, жуалы биік тауларың. Яз жеткенде ташқын суларың, ташқын су үстінде аққан аппақ бұзларың. Барысы көз алдымда. Билгеле, аны узаклап тыңлыйсы килгән иде, тик ул сагыш катыр шигырьләрен башка укый алмады. Бераз тынычлангач, шәйләп алгач, Гөлбану апа татар халкына үзенең теләкләрен җиткерде. Татар халкының бала-чагалары кадерле булсын, ата-ена белән булсын, укымышлы булсын, китапларны, әдәбиятны, үзенең телен онытмасын. Тел яхшы нәрсә. Тил дус итә, тил душман итә кешене, тил күп нәрсәне белдерә. Узак сөйләштек без Гөлбану апа белән. 97 яшенә җитеп, беренче тапкыр Казаннан килгән журналистлар белән аралашуына ул да, без дә шиксез бәхетле идек. Кыш уртасында менә шулай кошлар сайравын сирәк җирдә ишетергә була. Без Кыргызстанның Жалалабад шәһәре буйлап сәяхәттә. Хәзер без менә Жалалабад исемендәге ял итү урынында. Беләсезме, монда безнең милләттәшләребез күп хезмәт итә икән. Менә шуларның берсе Илдар Аглиуллин. Илдар, әйтегез әле, рәхим итеп, менә әлеге ял итү урыны турында сүз алып барсак, ничәнче елдан башланган аның эше? Официальная дата открытия 1930 год. Бу таудан файда сушыга. Ул су менен biz адамларны давылыбыз. Күп кенә авыруларны нәк су ичеп кенә давалыйлар да. Хәзер без нәк менә шушы тау башында чыккан файдалы су үзәгендә. Минерал суларының пайдалылығы 1873 жылы анықталған. Ташкенттік врачтар келіп тексергенде. Минерал суыстың составында 8 микроэлемент бар да. 8 микроэлемент бұл адамдың қанының составындағы микроэлементтер. Жердің астынан 24 градустан 42 градусқа чейін судың температурасы шығады. Табигаты гүзәл, һавасы чиста, суы сихәтле. Бәлки монда безнең милләттәшләребез хезмәт иткәнгә мөхитте дә искиткеч. 59 елны бу якка килдем. Укыдым, эшләдем. 59 елдан бирле менә 2009 елга кадәр эшләдем. 50 ел эшләдем. 4 угыл үстердем. Инде һәммәсегә бәхет теләймен. Келсен, бары безне курортыбызга лечение алып кетсен, санаториягә. Янымда анем утыра. Шу якта эшләйбез. Анемам шу якта эшләй, мин тоже эшләйм шу якта. Bizde Tatarlar işteydi. Bu Tatarlar mına özümün dostum dele Eldar özümüzde tat görgözöstөр. Alдағы Tatar. Bişkekte de Tatar dostlarım көп. İşteydi bizde Tatarlar. Din biрлеге, тел якынлыгы үзенекен итә. Кыргызлар безне, biz аларны яхшы аңлыйбыз. Bölök dağ mamlaketlerden uşu жерге gel es alsak mı, uşu jerde darılansak mı degen dagı oyları var. Anı oşon negizinde mına 2-3 yıldan beri
биздин ушу татар досторубуз менен чогуу элдер иштеп жатабыз. Жыл бою полный биздики санаторий, потому что сервис жакшы, лечение жакшы, питание да жакшы, эң жакшы бизде. Илдар, эмне Татарстан белән элемтәгез бармы? Татарлар киләме монда? Татарлар, сиз вы первые. Шулай менә, без беренче. Сиз беренче, да. Билгеле, безнең аяк җиңел. Милләттәшләребезне эзләп дөнья гизәбез. Тау башында урнашкан санаторий күп кенә милләттәшләребезнең эш урыны һәм аларны тырыш, ышанычлы хезмәт сөйгәнгә яраталар да. Халкыбызның канында булган сыйфатлары кайларда гына гомер итсәләр дә үз юлын таба шул. Рәхмәт сиңа, халкым.